Хәерле сәгатьтә, достар. Башкорт телендә матур һәм дөрес һөйләшү дәресендә бүген тартынғы өндәрнең әйтелешенә тукталабыз. Р, С, Ч, Щ. Йомшак тартынкыга беткән һүзләрдә калын ялгау кушыла. Мәсәлән, секретарь, секретарга, перепись, перепистә, картеч, картечте, туш, тушка, гуаш, гуаштың. Язган вакытта, ялгау кушылган вакытта йомшаклык билдәһе һәр вакыт төшеп кала. Искәрмәне истә тотырга кирәк. Азагы сте, сты белән беткән һүзләргә һуңгы т төшерелеп калдырып, калын ялгау кушыла. Мәсәлән, ведомость, ведомості, власть, власы, часть, часка, повесть, повестің. Бұл һүзләргә игътибарлы булһак ине. Өндәрнең дөрес әйтелештә генә түгел, язуда да кагыйдәне онытмайык. Дәресте Юлдаш радио алып баручысы Ленария Ямалетдинова алып барды.